жыр керек, мәңгі ұмытылмасын, жер турында жыр керек. Şök, oğlum. Şök. Sen bu bakşağa buytan kırıp yürüyse bulma. Bu bakşa hazır Malik boyunaqa. Ankan sattı. Sattı? Sattı mı ne? Şemerden babay, 2 gün alma alıp çıkayım elli. Var. Tezgine kişi kara kılmasın, var. Hey, bişara bala. Öz bakşasına kırığa korkup yorsun indi. Ey bu dünya. Hey, olaylar, koya gittiniz? Ben seni bilem. Ben seni bilmeyeyim. Senin aturlarga kuşkan ediniz. Aturlarga? Aturlar bir sen ekmek birem degen edin. Sen nerse söyleysen malay. Bütüge ekmek birmediniz. Sen şol malayman ey. Bu senin dostun mu? Koya gittiniz bulay. Alla Bek Morzen'a da bütü yazıp getirdin mi? Yok endi abay. Biz mında yangan ilerden qadak izlerge kelgen edik. Abay, sizin mında ekmek bilen yanmagan ambarlar var mı? Menen indi qadak kerek ekan sizge. Soňa qaldığız bit malaylar, soňa qaldığız. Töne boyu bütün ekmek ambarların 4 avul boşalttı. Bütün malların, sıyırların, atların barsında talap bitirdiler. Talap bitirmegenlerin ottırtıp yandırdılar. Ol Sovet'ten kelgen kişi özü de şundaydı. Talap bitirgenini qarap turdu da, iminiga qızıl ateş menep qonaklagaş, atına atlandı da şaptı. İyi abi, nindi yaxşı iller külge eylengen. Eylensin, qadalıp gitsin. Ne? Başınız yok, yaş şul әлі siz neyin bir nesede anlamıysınız. Mene, eytiniz әлі mene. Bismillahirrahmanirrahim. Fazkuruni Dara giderge jinapsınlar. Sağın talarga kelgenler. Kızdık eken bu Sovet bulaşı. Birde bir, davayda davay. Hepinizge koşan biresiz. Tağın bir atmaşı dağız. Bolus koğuz jiberdik. Tağın bir atmaşı dağız. Cemaat, şoğun ediniz cemaat. Bergine minutka minutunlağız. Bergine minutka. Yolguz şahsız iptaşlar. Biz sizni talarga kelmedik. Sizning bilan söylashasi so'zlarimiz bor. Yo'qolganma, bilamiz biz ana sana kerak. Yo'q bizga buzalarni. Yo'q.
күңелеңнән өзеп карадыгыз. Нәкъ менә шушы әсәр өчен Ибраһим Гази 1969 елда Татарстан Республикасының Габдулла Тукай исемендәге дәүләт бүләгенә ия була. Унтылмас еллар әлеге кичәне нәкъ шулай дип атарга булдык. Татар әдәбиятының күренекле вәкиле, проза остасы, тәрҗемәче һәм җәмәгать эшлеклесе Ибраһим Газины онытырга мөмкинме соң? Язучыбыз әсәрләре аша күпме буын тәрбияләнде. Аның сызган юллары дәвам ителә. Фикерләре яшәй. Хәзер нәкъ менә шушы минутта, шушы бәйрәмебезне ачып җибәрер өчен сүзне Татарстан Язучылар берлеге рәисе Данил Хәбибрахман улы Салиховка бирәбез. Рәхим итегез. Рәхмәт, хөрмәтле туганнар. Без бүген Ибраһим абыйның 110 еллыгын билгеләп үтәргә дип җыендык. Ибраһим абый ятимлектән бүгенгә классик булып киредән үзенең халкына, әдәбиятка үзеннән кергән хезмәте белән безгә бүгенге көнгә килеп җитте. Ибраһим Газиның иҗатын белмәгән әдип язучы була алмый. Без барыбыз да аның әсәрләрен укып үстек, барыбыз да беләбез. Аның язмышын да беләбез. Яшьтән ятим калып, детдомнарда тәрбияләнеп, авыр кайгылар күреп, дөньяның төбеннән югарыга күтәрелгән шәхесебез ул. Шуңа күрә дә аның исеме дә, аның язган әсәрләре дә үлемсез. Аның онтылмас еллар трилогиясын гына алсак та, шушы гына әсәрен язган булса да, ул безнең әдәбиятыбызда, безнең тарихыбызда калган булыр иде. Менә бүген биргә аның якташлары бик күп булып килде. Бик зур аларга рәхмәт. Аннары соң инде безнең монда үзебезнең классик язучыларыбыз, галимнәребез килде. Һәм менә сез, хөрмәтле тамашачыларыбыз, килгәнсез. Сезгә без язучылар берлегеннән олуг рәхмәтебезне белдерәбез. Чынлап та без үткәнебезне онытырга тиеш түгел. Үткәнебез белән яшәргә тиеш. Хәтеребезне югалтмаска тиеш. Әгәр дә адәм баласын караңгы бер бүлмәгә кертеп хәтерен алсаң, ул чыгар юлын да тапмас иде. Безгә яшәр өчен, алга дәвам итәр өчен Ибраһим Газиларны онытырга ярамый. Рәхмәт сезгә. Бик зур рәхмәт, нинди фикерле сүзләр әйтте безнең берлек рәисебез. Ибраһим Зарифулла улы Мингазиевның кыскача биографиясына тукталсак, Чишмә башы Татарстанның Камытамагы районы Олы Карамалы авылынан башлана. Нәкъ шул төбәктән Ибраһим Газиның якташлары килде. 14 кешелек делегация белән килделәр алар. Рәхим итегез.
ишегендәге ханым нәкъ менә Ибраһим Газиның туган авылыннан Инҗекәй дигән исем атлы рәхим итегез Галима ханым. Исәнмесез барыгыз да. Исәнмесез кадерле кунаклар, якташлар, олы әдипләр, язучылар. Барыгызга да Олы Карамал авылыннан Ибраһим Гази туган яктан барыгызга да кайнар сәлам тапшырам. Менә бүген миңа бик зур сөенештә, бик зур мәртәбәдә, бик зур бурычта тапшырылган. Ибраһим Гази белән мин тумаган инде. Ибраһим Гази белән минем анам туган. Анам белән Ибраһим Гази икесе бер елда 7нче елгылар. Мин Ибраһим Газине бигрәк тә беләм анам сөйләү буенча. Ул шулай матур гына булып, өлкән, ылпат, шул вакыт ук ихтирамлы кеше кайтып, матур гына иттереп, Олы Карамал авылы урамыннан кайда килә торган иде. Без аңарга бу җитмәс бер гаҗәп бер кеше итеп карый торган идек. Бер көнне безнең урамнан үткән вакытта мин әниемнән сорадым: "Әни, бу нинди кешесең?" Әни инде миңа аның нинди кеше икәнен аңлатып куйды. Менә кызым, ул шушындый хөрмәтле кеше. Ул атасыз, анасыз калган, ятим булган, ятим булып үскән. Менә ятим булса да, ул шушының кадәр зур мәртәбәгә ирешкән, ул биек язучы. Ибраһим Гази белән минем әнием тәтештә, бер тәтештә укыганнар. Минем әнием педучилищеда укыган, Ибраһим Гази балалар йортында укыган. Алар шул тәтештән Олы Карамалга матур иттереп, җәяүләтеп, тишек чабаталар белән, тишек настылар белән җәяүләтеп кайткан чакларында әни миңа матур итеп сөйләп калдырган иде. Менә шул Ибраһим Гази. Ибраһим Гази инде ул без яшәгән вакытка булмады бит инде, аннары китеп барды. Аларның шул Ибраһим Гази үзенең китапларында язган, балачагын язган шул энеләре Вафа бабайлар, Вафа бабайның улы Шәһид абыйлар инде. Менә Шәһид абый безне укыткан укытучы. Шул нәселдән, шул Ибраһим Гази кебек үк Вафа бабаларны, Шәһид абыйларны без аларга олы хөрмәт белән шулай карый идек инде. Ул олы хөрмәткә лаеклы кешеләр иде. Менә минем аны белүем шул. Тагы нәрсә сөйлим инде. Карамалда инде без аның кичәсен үткәрдек, бик матур итеп, олы кешеләр килде, балалар килде. Безнең ул кичәләрне матур итеп үткәрәбез. Безнең библиотекарыбыз Надия дигән кеше бик яхшы әйбәт кенә оештырып үткәрә. Менә шунда миңа русча әйтсәң поручение бирделәр инде. Миңа шундый сүз әйтеп җибәрделәр. Карамалга безгә Ибраһим Газиның "Онытылмас еллар" китабын бүләк итеп оештырып безгә җибәрсеннәр әле. Менә шул китап буенча без балаларыбызны, аныкларыбызны укытырык, өйрәтерик, яшәү ничек икән аңлатырык дип, менә алар миңа поручение итеп җибәрделәр. Бусы бер. Икенчесе, алар миңа тагы нәрсә диде? Язучыларга, әдипләргә инде бусы Туфан Миннуллинны искә төшерик инде, укучылар җиңел булсын барысының да, Ибраһим Газиның да, Туфан Миннуллинның да. Ул да бит безнең авылда укыды. Туфан Миннуллинны бик зурлыйлар, бик кайталар. Безгә дә кайтсыннар. Ибраһим Гази утырткан, Ибраһим Гази язган безнең алмагачларыбыз тора, бик матур. Гаяз утырткан алмагачлар барсы да тора. Biz аларны бер дә алай типсәлеккә хурлыкка калдырмыйбыз. Кайткан кунаклар анда җал итәләр, бик матур итеп. Шунда җиләген җыялар, алмасын җыялар. Хәзер инде безнең Карамалыбыз Ибраһим Гази ничек матур итеп язган, безнең Карамалыбыз әле аннан да матур. Менә кайтыгыз әле, үзем каршы алам. Аның җиләкле
бақсаларында жүрдім, Гүмбәлі бақсаларында жүрдім, Алмалы бақсаларында жүрдім. Ул алмағачлар, җиләкләр, ул чишмәләр, барысы да исән саулар. Без анарга бер матур нәрсәгә караган кебек карыйбыз, саклыйбыз. Бер дә без аны кичерәйткәнебез юк. Бик матур җирләр. Обязательно кайтыгыз. Тагы озак сөйләргә ирек бирмим дә, апарышыгыз. Озак сөйләргә ирек бирмим. Менә әгәр дә шул нәрсә дөрес түгел дип әйтсәгез, һәрбер килгән җиргә күчтәнәшеп киләләр, Мәскәүдә Пулишвицка дип киләләр. Шулай булгачлар, әби кешеләр бигрәк тә күчтәнәшеп киләләр. Менә мин сезгә шул җиләкләр, гөмбәләр, алмалар булганын күрсәтеп, сезгә күчтәнәшләрне алып килдем. Яли, Данил Хабиб Рахманов. Данил Хабиб Рахманов. Kaynatması. Bugün ben önüne kurgeç Raul Feyzullinler kaydı bitmeyecek. Менә bugün benimle Varamalının bütün ağaç tübünden, bütün yerinden bir min jiyip jireyim. İligiz, kaytığız, özüm alıp barım, özüm işleyim, özüm jiyam, sizge bu. Hemen daha yoldaşlarını silar mı elimine? Silarsız. Менә bulsa şul bakşalardan jigan jir jilege обязательно şey işigiz. Менә şulay kuştanaysiz kilmedik. Zor lider alıp kilmedik. Менә kitap. Менә sizge güzel tamamı diyen sizge kitap. Менә min şul Ulubələ avılının, Ulubələ rayonunun bir kişkine gine bir kişisi bulup geldim indi. Менә bik zor rahmet şuşunda kelgenge. Bik ulug'agandir. Biz apa atnaga birgine tapırmanda kişi ötken edik. Hazır atnasını hiç tapır ötkene başladı. Bek zo'r rahmat sizga Jikay. Endi hozir ikkinchi qonog'imizni mana siz e'tibor etgansizlar. Nishlab qo'linda shitik ekan deb Ibrohim G'oziyning kiygan shitiklari ekan deb o'ylaysizlar. Yo'q, Ibrohim G'oziy bo'lak etgan shitikni olib kelganlar. Rahim etiga silagiz. Beki bazarları bilen, Şabır tağı, jiyinleri bilen, tarihqa kirib qolgan yoqlardan sizga qo'ynar selamlar olib keldik. O'zingiz bilasizlar, endi men uzoq yillar bo'yi madaniyat yurti direktori bo'lib ishladim. Bizim madaniyat yurti qarshida Xalq nur teatri ishlab keldi. Oldin Beki bek zo'r bizning. Mana shu Beki avulda biz konsertlar, spektakllar bilan yurish borgandik. Bir G'omir Nasirning Yashil Shapa ismli spektaklidan so'ng benim yanımda biz onu o'g'ay bitib irtadir egildi. Zeki apa kelib bosdi da, u Zeki apani men sizga aytib o'tdim endi Ibrohim G'oziyning ikkinchi bo'g'in opasi. Gulsun nenem deb söyledi. Teatrni bek yaxshi o'ynadim. Lekin bir kimchilik yog'im bor. Onsini endi sen bizga qo'noqqa kelasingda, men shu vaqtlarni aytaman senga dedi. Mana shu tüyün bulup kaldı da, ben indi uzak sozmadım. Bir aralardan sonra Beki avuluna yol tuttum. Ben özüm Kilenç avulunda duram. Ora 3 kilometre. Ben barganda Zeki apa ağırıp yata onun üstünde. Vay Zeki apa menete, bik kıyın halde yatası ağırısın ken. Indi koytup gittim ikinci gelirmeden desem, yok apa neney, sonra kalığım var. Hazır ben seni kurgaş. Biraz tırnaklanım da bütünüzün söylep vereyim dedi. O bana onun üstünde yatkan keliş İbrahim G'oziy turunda söyley başladı da şunda benim ağabeyimnin gözlerine ışkınlar şeşledi, ışkınlar çıktı. Ben şu ışkınlardan İbrahim G'oziyni nişik yaratkanın göz aldıma getirdim dedi. Hem benim abim ornundan durup, bana Rozapa bilersizdir, onların evlerinden kişi yakka uzgaçtı. Biz kişi yaktı söylüyoruz indi, sandığı var ya. Mene evim oyaklanıp şu sandık yanına geldi de, ekrinep kine bik yakşı, bik batur baylığın aşkan gibi açtı da, mena şu sandıkları evlerini kösete söyledi. Bilgiliğin sandıktan mena da ürüş çıktı, Kızılbaşı sülüğü, onlar İbrahim G'oziy bile gitken şer yavlığı, hem sonundan nişiktir dolqınlanıp, kolları kıldırı sandık tübünden mene şu şişitikini aldı da, menenem, mene sana spektakllarla şu şişitik etmeydir ki,
рәхәтләнеп киеп, рәхәтләнеп спектакльләр уйнап йөрдек, миңа шушы читекне тоттырды. Әгәр инде читек кирәкми башласа, безнең мәдәният йортында музей бар, шул музейга куерсың диде. Музейда инде читегем берәр ел эленеп торды, үземә дә хезмәт итте. Аннан соң инде читеккә мин, әйдә читек, Келәнче авыл халкына күп хезмәт күрсәттең, инде райондашларга да хезмәт күрсәтик дип, мин аны район музеена матур гына иттереп, истәлек иттереп тапшырдым. Хәзергесе заманда шушы читек район музеенда мәртәбәле урында үзенең урынын алды. Бик зур рәхмәт сезгә. Бик зур рәхмәт. Милли хәзинә ядкарларны күрсәтүегез өчен рәхмәт итегез. Бик зур рәхмәт сезгә, бик зур рәхмәт. Чыннан да хакимият башлыгына да җиткерәбез рәхмәт хатларын. Бик зур рәхмәт аларга. 14 кешелек делегация белән килүләрен рәхмәт аларга бик зур. Инде хәзер беләсезме? Менә тагын Роза ханым турында әйттеләр инде. Бу әлеге кичәне оештыруда шул кадәр ярдәм итүче безгә Роза ханым. Рәхим итегез, Роза ханым. Ул хатирәләре белән дә уртаклаша. Туганнары дип әйтсәк була. Менә минем кулымда шәҗәрә. Монда Олы Карамал кешеләренең нәселләре. Билгеле барысы да түгел, но илек нәселе. Алар турында мин сөйләп тормыйм инде. Ә менә каян ничек бу шәҗәрә килеп чыга? 1950, 51, 52 елларда миңа ул вакытта 9-10 яшьлек бала мин рус мәктәбендә укыйм, Камский Устье мәктәбендә укыйм. Но шушы шәҗәрәне төзегәндә Ибраһим абый, минем әнинең туганнары Гариф Халитов, Ильяс абый укытучы, Кадир абый Халитов. Ул безнең Камытамагы районында алдынгы укытучы, иң беренче укытучы дип әйтергә була. Заслуженный учитель, Ленин ордены, сугыш вакытында аның Олы Карамал мәктәбе беренче урынны алды Россия буенча, Татарстан гына түгел. Менә шушы шәҗәрәне төзегәндә Ибраһим абый да катнашты.
Мында аның билгеле нәселе, аның бар. Мин мында кызыксынсагыз калдырам да бер выписканы була инде, бер тармакны, аның тармагын. Ибраһим Гази шуңарга күрә мин бала чакта, ул минем бик якын кешем дип сизә идем мин. Мин аны күрдем. Мин аның белән хәтта кочаклашып, ул мине Бәкигә кайтканда, чөнки минем әни Бәкидә эшли иде укытучы булып. Шунда кайтып, менә Зәки апа турында бит инде монда ишеттегез. Шуңарга күрә Ибраһим абыйның әсәрләрен мин ничектер йотылып укый идем, татарча укый идем. Шуңарга күрә минем менә татар әдәбиятына аерым бер мәхәббәт. Мин татар әдәбиятын укыйм, үз телендә укыйм. Мин билгеле рус теле укытучысы, литература, но менә все же татар телендә чыгышлар ясарлык, хәтта язарлык та дәрәҗәгә үстем дип әйтергә була инде. Шуңарга күрә мин менә бик зур итеп әйттегез инде. Малайлыкта кунакта дигән әсәрне мин билгеле отрывки, только аерым эпизодларын, наверное. Минем язган әсәрләрем дип инде материаллар, архив материаллары буенча минем китаплар бар. Менә бер китапның бу буквально черновой, что ли, материал, мин инде аны үземнең компьютердан, менә шушында «Мы с Волги, мы из рода Илика» дигән язмам бар. Монда Халитовлар, Газилар нәселләре турында бик күп мәгълүмат бар. Сөйләй башласаң, билгеле бик күп инде. Әмма ләкин шуны гына әйтәсем килә. Хәзердә мин Ибраһим Газиның туганнары белән аралашам, сөйләшәм, кайберләр белән. Тапкан кешеләр. Чыннан да, Роза ханым безгә Ибраһим Газиның улы Валерий Ибрагимович белән дә очраштырды. Телефон аша булса да, ул бүгенге кичәгә килергә тиеш иде. Аның сәламәтлеге какшады, шуңа күрә килә алмады. Ул сезгә бик күп сәлам әйтте барыгызга да. Ул врач булып эшләгән гомере бакый. Бүгенге көндә Ибраһим Газиның улының кызлары, 2 кызы бар. Алар да данлыклы врачлар булып, врачлык юнәлешендә эшләрен дәвам итәләр. Бик зур рәхмәт сезгә, Роза ханым. Бик зур рәхмәт. Саулык әйтәгез аңарга кучабыгыз. Шуннан да бу кичәне оештыруда Роза ханымның биниһая өлеше зур булды. Татарның күренекле улы Ибраһим Гази әйткәнебезчә яшьли ятимлеген татый. Ул тәтеш балалар йортында тәрбияләнә. Көчле рухлы Ибраһим Зарифулла улы белемгә омтылган, укыган, яшьләр өчен чыга торган газета, журналларда редактор булып эшләй. Иҗатка чумган Ибраһим Газиның тормышында тагын бер тетрәнү була. Сугыш башлана. Татарның батыр улы сугышта хәрби корреспондент буларак алгы сызыкта окопларда йөри. Батырлык күрсәткән сугышчылар белән очраша. Алар турында хәбәр, очерк, мәкаләләр яза. Язучының куен дәфтәре сакланган, беләсез микән? Аны кичәгә Татарстан Милли музей фәнни хезмәткәре Рәмзия Авзалина алып килде. Аны бер җиргә дә чыгарырга рөхсәт түгел, ә менә бүгенге кичә өчен махсус аның белән сакчылары белән бу документны сезгә алып килделәр. Рәхим итегез, Рәмзия ханым. Менә сакчыны да күрсәтеп алыйк әле. Ансыз ул кичә, бу кичәгә бу документны алып килергә рөхсәт түгел иде. Биргә килегез, Рәмзия ханым. Юк, кеше күрмәй, монда биргә. Менегез. Менә нинди уникаль икән, мин дә бик кызыксындым, әлбәттә. Бу безнең
Bütün yazушыларның безнең милли музейда bir уникаль коллекция бар, безнең Шамаиллар коллекциясы. Татарстан дәүләт музеенда 100 Шамаил саклана. Һәм bütün yazучыларның, bütün фронтка киткән yazучыларның һәм фронтка китмәгән yazучыларның да күбесенчә менә куен дәфтәрләре сакланып калган. Мин һәр вакытта да шуңа күрә yazучылардан һәрбер кеше, һәрбер yazучы үзенең берәр куен дәфтәрен безнең музейга тапшырсыннар дип сорыйсым килә. Чөнки ул иң кадерле әйберләр, без аны әдәбият экспозициясе ясаган вакытта, җомадан ясаган вакытта планлаштырып торабыз шушы куен дәфтәрләрен аерым бүлеп күрсәтергә. Бу Фатих Кәримнең 16 куен дәфтәре безнең музейда саклана. Муса Җәлилнең 2 Мабит дәфтәре. Рәхим Саттарның фронт дәфтәре. Хайретдин Мөҗәйнең кулъязмалары. Барысы да безнең музейда сакланалар. Менә Ибраһим Газинең бу куен дәфтәрендә иң беренче бите ачылып китә, беләсезме, нинди сүзләр белән. Шулай да син еракта, мин тик хатыңны күрәм, хатка язган сүзләреңне күзләрең итеп үбәм. Фатих Кәрим, мәхәббәтем минем белән атакаларга бара. Фатих Кәрим, моны Ибраһим абый ул да бит фронтта булган. Бу 41 елның 42 елның башында ук шушы дәфтәрне башлаган һәм карандаш белән, бу карандаш бар биткәнен бөтенләй мин аны лупа белән карап шулай язып чыктым. Фатих Кәримнең bütün yazучыларның монда язылган полевой почталары. Нинди полевой почтада кайсы җирдә алар бер-берсенә хатлар язышканнар. Менә моны Фатих Кәрим шушы шигырьне язып җибәргән дә, ул аны үзенең куен дәфтәренә язып куйган. Бу куен дәфтәрләрендә шундый кызык-кызык әйберләр. Кеше битендә төрлечә язылар. Монда безнең иң кадерлесе, бу куен дәфтәрендәге иң кадерле әйбер, бик кызык итеп без аны Дания Богатенова. Камыт, ул бит шул безнең җак Дания апайы. Дания апага да бик кадерле булган, ул аны килештереп кадерләп саклады. Ибраһим Газинең менә шушы куен дәфтәрен ул бик кадерләп саклады. Ул әйтәдер баңа, менә бу кырдагы сугыш вакытында Польшада 4 октябрь 44 ел дип язып куйган Польша, һәм менә монда җаннарына төшкән салкын булган аларның. Шушы көзге вакытларны шул кадәр ачынып язганнар, шул кадәр салкын иттереп, шул кадәр авыр иттереп язганнар. Көзге яфраклар аяк астында түшәлә бара. Җан үтмәле шундый салкыннар вакытында зәгъфран шикелле яфраклар, көзге зәгъфран төсендәге көзге яфраклар дигән ул. Без бит аны уйлыйдырык, җәй көне матур гына, менә шунда окопта жаткан вакытта, күз алдына китереп булмый бит, Ходаем, Алла сакласын, күз үзебезгә күргә. Ләкин күз алдына китереп булмый андый шәйберне. Ул безгә зәгъфран зәгъфранның нинди икәнлеген күрсәтәсе килгән. Һәм бу чәчәк булып чыкмады ахырсында, менә шушы биттә язган ул зәгъфран төсле яфраклар дип. Күрәсезме, менә төсле. Күренәме? Монда килгәч инде әзрәк җыртып чыгар, ул инде куен дәфтәрен күрәр. Җыртып чыгыгыз инде. Бик зур рәхмәт сезгә. Менә аның башка битләрендә шулай дип язылган. Менә күз алдына китерегез ничек дип язган. Бомбежка вакытында авыздан тимер тәме килә, гомумән курыкканда дигән. Алай булай, әгәр дә авыздан тимер тәме килә башласа, менә ул бит инде безгә дә шулай. Тимер тәме ул нинди булса да авыру түгел, кешенең нервларына, нервын читкән вакытта курыкканда килә торган әйбер икән. Аларның ул үзенең ни белән, тәҗрибәсе белән язып калдырган. Сапер ошибается только раз в жизни. Аларның телен аңламыйм. Алар чигендер икмәк ашыйлар дигән. Шул кадәр тәмсез. Аннары поляклар без чәй эчкән вакытта, элек вакытта безнең борынгы бабайлар чәй эчкән вакытта шикәргә карап чәй эчкәннәр. Булар бәрәңге ашыйлар.
şu kadarında şügündürünü jarata turgan bulanlar polaklar. Şu Olarning katta pisliklari de pis deganga aylanib boramaydi. Şoňa göremsen men özümniň tugan elimni soguna mena bu kichkinik ýazmalar. Onun hazır men jerine ýatyp tupragyn uberigim deyip. Şit illerde ýermeýän kişi belki menim tygymny anlamaz. Mene şunday matur dep aýbyrlar ýazdygan, dik turgan gana jerge Fatih Kerim'nin polivoi почтalaryny ýazyp goýgan dik joratkan dohyrsy Fatih Kerim'nin ijatını. Mene olarning bit bugün İbrahim Gazi'nin ölgen günümüz bir proçum. Hatır günü, bugün onun ölgen günü. Kişiyle Fatih Kerim'in ölgen günü. İyi mi? Yine şu 21-ci mi? Buna xabar sizge ko'rsatib kina шығам. Ko'rsatib шыға, biz endi kechamizni davom etamiz. Ham so'zni Rustam Zakirovga beramiz. Dağda yanlara yazmışlar Ülkeni Kaytmaslık yıllar var Yaşlarga şılanıgan yağlışlar Uturmuş yaşınlar sızgan yıldızlar akıllandır Ömürler sularda yağları Tikmege şırlarına Yılların şatında ömürlü matında Tetesi kovanda şavuşlar Ünlüleri jilkide Ötkenler izinden Tavılan kaderini davuşlar Uturmuş yaşınlar sızlanıyor Yıldızlar akıllandır ara Ömürler sularda yağları Dikmege şırlarına Anlayın alasın Utılarda yanasın Duymanda genler yarasın Sızılatmaz işilge Şanını güzelledir Arının devası davası Durmuş yaşından sızlanıyor Yıldızlar akıllandır ara Ömürler sularda yağları Hikmege şırlarına Uturmuş yaşından sızlanıyor Yıldızlar akıllandır ara Ömürler sularda yağları Hikmege şırlarına
бәһаләп бетергесез әсәрләр иҗат иткән Ибраһим Гази татар халык җырларын тыңларга яраткан. Шуңа күрә дә без бу кичәдә халык моңнары гына яңгыраячак. Ул 40 еллап дәвам иткән әдәби-иҗтимагый эшчәнлеге дәверендә халкыбызның язмышы өчен әрнеде. Аның омтылышлары, хыяллары белән рухланып яшәде. Әсәрләрендә хезмәт ияләрен кызыксындырган, дулкынландырган мәсьәләләрдә аның кайсы гына әсәрен алма, һәр кайсында халкыбызның тормышы, азатлык өчен көрәше, батыр хезмәте, рухының, җанының сафлыгы, иң матур сыйфатлары чагыла. Менә шуңа да татар зыялылары һәр даим Ибраһим Гази иҗатына багышлап мәкаләләр иҗат итә. Белсәгез иде, әйтик Гариф ага Ахунов Ибраһим Гази турында гомере буе үзе булып калган кеше дип язып калдырган. Ибраһим Нуруллин исә онытылмас еллар шаһиты дигән. Хәзер сүзне әдәбият галиме Фуат Галимуллинга бирәбез. Ул мәкаләсен онытылмас еллар сабагы дип атый. Рәхим итегез. Менә без 20-нче йөзбашы әдәбиятын татар әдәбият тарихында иң югары бер ноктага күтәрелгән чор дип атыйбыз. 20-нче гасыр башының тагын бер бик зур мирасы бар икән. Ул да булса, ул үз чорында әнә шул Тукайлар, Исхакыйлар, Әмирханнар, Галимҗан Ибраһимовлар күтәргән биеклекне сакларлык шәхесләр тудырып калдырган. Без Әмирхан Еники, Мирсәй Әмир, Фатих Хөсни һәм әлбәттә шулар арасында Ибраһим ага Гази да бар. Инде аның тормыш юлы турында сүз булды. Без булай да мәгълүматлы шулай бит. Менә шул балалар йортында мәктәпне тәмамлаганнан соң аның инде ниндидер сәләтләрен күреп Казанга 3 еллык җитәкчеләр әзерли торган курска җибәрәләр. Ул анда шулай ук тырышып укый, җәмәгать эшләрендә дә актив катнаша. Менә шул сыйфатларын искә алып, аны Кукмарага эшкә җибәрәләр. Кукмара ул чагында Мамадыш өязенә керә. Волос комитеты, комсомолның Волос комитетында ул секретарь булып эшли башлый. Һәм яшьләрнең мәхәббәтен бик тиз яулап ала. Менә мәсәлән, минем үземнең әтиемнең апасы Хаят апа, ул чагында аңа 17 яшь, Ибраһим Газига 20 яшь, шулай бит, ягъни замандашлар. Ибраһим Гази оештырган җыелышларга, укуларга йөри, һәм аның бик нык шушындый уңай тәэсире була, һәм хәтта Ибраһим Гази Кукмарадан киткәч тә аның белән элемтәдә тора. Ул редакторлык иткән матбугатларда языша, һәм инде 30-нчы елларда хәтта аны Кызыл Октябрь дигән колхозга җитәкче итеп җибәрәләр. Менә бу турыдан-туры Ибраһим Газиның йогынтысын тоеп үскән бик күп яшьләрнең бер вәкиле генә. Һәм Кукмара районында булай диләр. Ибраһим Гази Карамалыда, Олы Карамалыда, Тәтеш ягында туып үскән. Максим Горький кебек әйтәләр инде, ләкин рухи яктан ул Кукмарада үсте дип әйтәләр. Һәм чынлап та ул биредә үзенең чынлап иҗатын башлый. Көмеш сулы Нурминка дигән повесты, Бригадир кыз дигән повесты, икесе дә менә шул 30-31 елларда Кукмарада эшләгән вакытта күргән хәл-әхвәлләр кичергәннәргә нигезләнеп язылган, тудырылган әсәрләр. Һәм менә 27 февральдә Кукмарада республика күләмендәге фәнни-гамәли конференция булачак, мәктәп укучыларыныкы, һәм ул бик зур бәйрәмгә әверелер дип уйлыйбыз.
Көкмарада аның исемендәге урам бар. Ул урам инде бик күптән бирелгән. Һәм менә шушы көннәрдә район китапханәсендә дә аның исемен бирү тантанасы булачак. Менә шушылай итеп, бу төбәктә Ибраһим Газины искә алып, искә алу даими дәвам итә. Чынлап та, Флора ханым әйтеп киткәнчә, Ибраһим Газиның шәхесенә, иҗатына замандашлары бик зур бәя бирделәр, игътибар иттеләр һәм югары бәяләделәр. Чөнки ул безнең татар әдәбиятында иң югары нәтиҗәләргә ирешкән, чын мәгънәсендә сәнгатьчә әсәрләр иҗат иткән улуг талапларыбызның берсе. Аның инде әлбәттә бу очракта онытылмас еллар эпопеясы иң беренче аңга килә. Татар әдәбиятында эпопея тудыруга омтылыш Галимҗан Ибраһимовтан башланды. Хаят тулкыннары, ләкин аның икенче, өченче кисәкләре дөнья күрми югалдылар. Яки Мәхмүд Галәү «Канлы тамгалар» дигән тетралогия язарга ниятләнгән иде. Аның 2 кисәге генә басылып чыга алды. Безнең Ибраһим Гази төгәлләнгән, укучылар кулына килеп кергән менә шушы әсәрне 3 томнан торган эпопеяны төгәлләүгә иреште. Аның иҗаты бик тармаклы, бик кызыклы. Бөек Ватан сугышы чорында ул яңадан икенче тармакта үсте. Чөнки башынан ахырына кадәр дип әйтерлек, ахырына кадәр инде анысы чынлап та шулай, чөнки сугышны ул Берлинның үзендә тәмамлады һәм инде фронт газетасында эшләү белән бергә ул байтак кына шул чор өчен генә түгел, хәтта бүген дә сәнгатьчә камил дип саналырлык повестлар, хикәяләр, күп санлы очерклар иҗат итте. Менә аның Гадел Кутуй, Фатих Хөсни белән шушы газетада бергә эшләүләре турындагы истәлекләре һәм шулар нигезендә язылган әсәрләр безнең сугыш чоры прозабызның алтын хазинәсенә керәләр. Ул Гадел Кутуйны соңгы вакытына кадәр кайгыртып, аның тормышын җиңеләйтү, шул авыру, каты авыру вакытында аның хәлен җиңеләйтү өчен зур ярдәм күрсәтергә омтылып яши. Ләкин инде әлбәттә Гадел Кутуй ул ярдәмнәрне туеп тернәкләнеп китә алмый һәм Польша җирендә вафат була һәм һәлак була дип әйтергә мөмкин. Ул безнең татар әдәбиятында тагын сугыштан соң нефтчеләр тормышына багышланган беренче зур романны бирде. Ул Гади кешеләр дип атала. Әле ул 50нче елларның беренче яртысындагы шушы эшнең барышы һәм анда катнашучы кешеләрнең күңел дөньяларын сурәтли. Бик кызыклы әсәр булып чыкты ул. Һәм рус теленә дә тәрҗемә ителде. Гариф Ахуновлар, Шамил Бикчуриннар шушы әсәрдән этәрелеп китеп әлеге темага үзләренең күренекле әсәрләрен бирделәр. Ибраһим Газиның тормышы әйтергә кирәк, кыска булып чыкты. 64 яшендә вафат булды. Менә аның Тургай картаямы дигән хикәясе бар. Анда 90 яшьтән узган карт шушылай бит. Гомер буе менә шушы ашыккан дигән сүзне әйтергә мәҗбүр була. Бердән аның сөйгән кызы фронттан кайтканын көтмичә кияүгә чыккан. Менә ашыккан дип куя ул шушылай бит. Һәм инде икесе дә 90 яшьтән узгач беренче булып әлеге карчык үлеп китә. Һәм анда да ашыккан дип куя. Безнең
İbrahim Гази да ашыгып китеп барды. Ләкин без аның иҗатын, шәхесен бик югары бәялибез, яратабыз һәм инде әлбәттә әдәбиятыбызда аның зур, лайыклы урыны бар. Рәхмәт. Бик зур рәхмәт сезгә. Бик зур рәхмәт шундый матур фикерләрегез өчен. Кичәбезне җыр белән дәвам итәбез. Халык моңнары яңгырый. Җилләр исәди калмыш булып бөгелмәсләр минем дусларым. Җирпегәдеп шаян җилләр исте, шайтанның агач башларын. Ярсу җилләр кебек аябыйча ташлап китмәс мине дусларым. Җирпегәдеп шаян җилләр исте, шайтанның агач башларын. Yarsı җилләр кебек аябыйча ташлап китмәс мине дусларым. Дусларга таянам көрәшләрдә, арнан талган чакта кайгырма. Яшәр өчен миңа көч бирүче якын дусларымнан аерылма. Шаулап үткән тормыш юлларымны бәхет алып килә иртәсе. Бәхет иртәсеннән дуслар белән бергәләшеп килә үтәсе. Шаулап үткән тормыш юлларымны бәхет алып килә иртәсе. Бәхет иртәсеннән дуслар белән бергәләшеп килә үтәсе. Шаулап үткән тормыш юлларымны бәхет алып килә иртәсе. Бәхет иртәсеннән дуслар белән бергәләшеп килә үтәсе. Җилперләтеп шаян җилләр исте, шайтанның агач башларын. Ярсу җилләр кебек аямыйча ташлап китмәс мине дусларым. Халык моңнарын яңгыратырдай, хөрмәтле, абруйлы җырчыларыбыз бар әле ярый. Кичәбезне дәвам итәбез. Әйткәнебезчә, шәхесләр мәкаләләрендә Ибраһим Гази тел остасы да иде. Халык телен һәм әдәби телебезне бөтен нечкәлекләренә хәтле белүче иде диләр. Шуңа күрә аның әсәрләренең теле саф, нәфис, матур. Ул сурәтләгән кешеләр bütün үзенчәлекләре, йөреш-торышлары, эчке һәм тышкы сыйфатлары, сөйләшү үзенчәлекләре белән җанлы булып күз алдына килеп басалар. Ибраһим Газиның үзе турында язган повесты бар. Аны еламыйча укырга мөмкин түгел. Укыгыз. Әгәр дә укымаган булсагыз, малайлыкта, кунакта дип атала. Шуннан хәзер без сезгә bir üzük təqdim edəbiz. İdil boyunda açlıq yılları. Tuba, давай görüşünü. İşlep yaptığına. Daha kökme bir eşit kalar. 6 tilim. Aldaşma, 8. Ey, Ekem, sen. Men bugün yalğış aşağı bitirgendim. Ertəgə verirəm. 2 lətdə tüleysin. Mən sıt alaşqa. Мен әкрен генә авыл урамыннан барам. Бу минем туган авылым Карамал. Миңа инде 60 яшь. Мин үземнең бала чагымны эзләп кайттым. Күземне ямсам, күз алдыма тузан туздырып чабучы
Шандыр гына бер малай килә. Өстендә әнисе суккан күк күлмәк, ботында алаша аштан, аяклары шелиләнгән. Бу мин. Шулай үз хыялымда чабып йөрим. Чабарган дигәндә мин бик оста идем шул. Исәнме? Тузан туздырып чабып йөрүче түбәтәйле яшьлегем. Исәнмесез тал агачлары, кызыл авызлы тирән йырмаклар, исәнмесез? Менә мин кайттым. Карамал юлларын бик яхшы беләм. Шушы юллар бит инде әтиемне шахталарга алып киткән, алып кайткан. Шушы юллар әниемне дә алып китеп, кире кайтарып куймаган. Шушы юллар үземне дә алып китеп, балалар йортына илтеп бирде. Ул елларда аш ялангач ятим балаларны тигәп, каядыр озатырга тиешләр икән. Ләкин кая? Берәүләр Америкага озатачаклар диләр. Ышанмыйбыз. Шулай да Америка картасын карыйбыз. Океан өстеннән юл сызабыз. Бер көнне санитарный вагоннарга төялеп, кузгалып та киттек. Казаннан октябрьдә кузгалган идек. Америкага барасы кешеләр Белоруссиянең Сидно шәһәренә кышлый гына барып җыгылдык. Салам җәелгән идәнне түшәлеп, йокыга киттек. Җирле халык, Белорус хатыннары Идел буеннан ач татарлар килгән дигән хәбәрне ишеткәч, култык асларына икмәк кысып безнең янга килә башладылар. Шулай бер көнне бер бөтен икмәк тоткан Белорус хатыны ишекне ачты да, кайда монда Поволжьедан килгән ач татарлар ди. Менә мин әйтәм, мин инде ул ач татар, Идел буеннан килдем. Алдама ди, син татар түгел. Күрәсең, татар да булгач, ач та булгач, ниндидер кытышкыч кешеләр тарих китабы битләренә төшерелгән тере йырткыч монгол татарларга ошаган булырга тиешләр дип уйладылар бугай. Хәйләсез, дөнья файдасыз дигәннәр. Безнең арада бишектә чакта ук пәри алмаштырып куйган бер малай бар иде. Арыклыкка ач шайтаннан да арыграк. Белорус хатыннары икмәк күтәреп килсәләр, шул малайны чыгарабыз. Ул мин ач татар Поволжьедан килдем дип икмәкләрен алып керә иде. Тузан басылган, кичкә дым төшкән урам буйлап салмак кына атлап килә. Миңа инде 60 яшь. Мин үземнең бала чагымны эзләп кайттым. Малай чактагы кебек баш очымда яр канатлар айкыла. Карамал кызлары киндер суккан тавышка турылап барам. Гөлниса, яшьлек дустым, шундадыр кебек тоела миңа. Рәхмәт. Кичәбезне дәвам итәбез. Биредә Ибраһим Гази белән Газинны күргән, белгән, шундый бәхеткә ирешкән аның хезмәттәше, Татарстанның халык шагыйре Рауил әфәнде Файзуллин утыра. Рәхим итегез. Hayırlı kış, hürmetli milletaşlar, kalemdaşlar. Anazılda oturanda birinci his, benim Karamanlı barıp kuresim kildi.
kızg'anish hamda bo'lmadi. Allah bilsa baram. Yaşlar bile baramiz Allah bilsa. Mana zalga qarayım da bizim büyük zo'r ulug' klassik yozuvchimizning zo'r yubileyi yoshlar ozroq, qalamdoshlar ozroq. Biz bit zo'r boyligimiz turida so'rashamiz. Ana büyük shaxslar turida. Albatta bana şey bular. Oldu da uylandırayım. Bunda Lör hanım hizmetdaşlar, hizmetdaş dediğiniz meleği Özbek zorak yağmuruydu. Lakin dürüstlükle Türkiye'de. İbrahim Ağa benim tuğandan beri bilen şekilli, her hatta yazı tarafından beri biz onun eserlerin okubistik, yani bizim bu, hem bizden sungu bu, aldığı bu da indi edebiyatını alarız güzel hareketleri bulmadı. Ama sungu, onun ömrünün sungu yıllarında, şundan da Mema Hanım bile işler yapırken bu 3 yıl şaması burada 68. yılını siz de İbrahim Ağa'nın kesinlikle sayladılar. Jolundırıp, bir jolunub sayladılar bu arada. Hazır kibarında kesinlikle burada arılıp durmuyorlar. Başta Sibihat abiga aytıp qaradılar, kesinlikle bulmaysınmı deyip, ulu da akmak kelip rizalaşmadı. İbrahim abiga ayttılar, ulu da bir ağırlık bile rizalaştı. Çünkü işin ağırlığın bile hem o vakitte edebi eser yazıp çın manası, çın yazıp şula işlerge deyişi değil. Nek şu yılda bir yaşadım her o vakitte, soldattan ayttım ona, 24 yaş, beni elmet yazmışları jiteksiyeti bilgilediler. Bu presidenti buldu, Tataristan zor jiteksiyeti, ben şimdi jitebetim, elmet bilgiler. Şu an göre, bu beni turdan tura, neyim, Neşerligim buldu, turdan tura İbrahim Ağa işlere tur geldi. Türlü iş yapıları buldu, türlü ileri, yazı işleri bu işe istemine. Anın orunbasarı İbrahim Ağa, Arif abi ideyi, Arif abinin bir vaktinde uzak 50 ayga kurslarga jiberdiler, nersedir. Yurun abi hatırlı durandır belki. Men elmetten İbrahim abinin orunbasarı etip şakırdılar inden buluşturdu. Mana şu devirde benim dana biraz bildim deb ayta alam endi. Lakin hazır aklımızda meni nazarek ko'proq sig'ib qolgan bo'lar edi narsalar, ko'proq ma'lumotlar. Bu vaqtda yosh, qay bir narsaga o'ylab turmaysan, bu hatlik. Lakin kuzatuvlarimda yetarli. Bu shunday kishi edi mening sheye. Ular mening malaya shekilli, malayadan da balki yasharak bo'lgandir. Benim etiden de ülkelere gel oluyor. Bu beni özünü uluk ittirip soradıydı. Hem şın kengeçlerin turmuşta yoluşmaska, edebiyatta benden baytak sizlerin bir şartı sindirip kaldım diye bilemiyor. Ona bitirip debeyt aldım. İşinden bu şartı bir şeydi. Hatta aşık şırıyarak tügedi. Galiba belki bu çünkü yetimlikte görgen Tege yıllarında görgen, aşıkında görgen, bizim şahsi duruşunda da türlü haller olgan. Lakin bir narsa hatırla kalgan, bu Çin mağarasında intelligent, Çin mağarasında bulsun diye birine iştikirip. Hem yaratmıdır yalagaylarını, yaratmıdır jaylaşkan kişiler, yaratmıdır, doğru söz değil. Hem edebiyatını izgi ettirip qaraytırgan, ama tabınıp, men izgi işe hizmet eten deyip inangan kişi dedi. Burasının tege bir köp tercüme etken bitindilerden Rus klasiklarının o zamanı o Tatar dilinin mümkünliklerin bir yaxşı girengen. Şul eserlerini tercüme ettirge bütün Tatar dilinin mümkünliklerin jigerge kerek deydi. O yaktan o şuna göre süzge bir sarağın gerek şahta eşi. Bu üzümler bir kaşanda Verkhovny Sovet, Sısır Verkhovny Sovet deputatı oldu. Yazışlar Soyuzu jitekisi bitindi. Bir zor abroylu orun indi, büyük orun bir. Bir kaşanda tege türellik, indiren şu türellikte rahat bu diyen narsa ama yat idi. Hem anın resmi hatlarında da türlü
biz birga yazadırayım, ya da gösterdireyim, ben de şunda direkt qatnaşalayım. Bik zor kişilerge jımırı ettirip turdan berip yazadırayım hatlarını. Tege falan yitip tügül, iyilip tügüleyim. Hem tegilerin deriyaksız, ben hatırlayayım, Bandarenki diyen kişi var ya, Gaspatunda. Elenşe mertebe hatıp, beni yertip bardanın yanına da gelip köye işe gitip kirip, ne işlepti bir hal etip çıkadır iyi. Şunda halleri oldu. Bir hatırda idare oturuşu var. Anın indir tuğan günü yübili buldum iken kutlular indi ular. Ömer abiler, Hasan abiler, bütün şu ülke kişiler indi. Nakisembetler oturalar indi. Bana İbrahim abi falan mahtiyalar deyip şunda matrajal sözler ettiler. Bir zaman İbrahim abi saatine karadı da benim yazatlara baktıp gelip gitti, süsüyle şatır özüp çıktı da gitti. Daha bir derse istekalgan ne var ya, İbrahim Nurulin merhum. Ol Parişi tapkır doktorski disertasiya yaklavan da profesör diye bergende. Bu vakta profesör özünüz biliriz bit diye bergende. Profesörler bitinde Allah razı karakul ezrek nim kiyip jiriler dedi. Narsa. Ay papah dedi. Girinlerlarga papniler yaşagan. İbrahim abi da kiyip kelgen bitmeden. Ay kursatırgaydı profesör bulgan bitinde. Sayozdan çıktı İbrahim abi ol bik olfattan bıktaytuanın bulay bir kedir al bir bölümünü bir kulakşını asıllı bir şeyleri baytırman. Ay hatırlasan ne baytır? Ay işte. Kilide bu skarattıra şunda bile yani İbrahim abi tarafı böyle kerek. Teginin papaksın tutup onlar da gerek yapıyor. No kilişmese de kilişmesin derken şunu kritik mezek şeyi. Hanım bit bana hazır bilip koyam bu yıllar ötkeştin. O büyük kişilerin bizim ulakta büyük kişiler biz olan büyük kişiler bizi ne kıyavalar. Bu tigi şu zamanın şu çağda Fatih abi Hüsnü'ler bir sağdır biskatçıları, bir biskatçı, Emel Khan abileri, Ömer abi Şerifler, onlar sanat bitergesi ulaktayı. Hem bu şularının birisini işe bittiği eğite başladım ki bizim yaşların bir ezrek buluyor. Biz eğer de zor edebiyat vakillerdi biz iken hem uyuşturucularından mısın bu yazışlar sözcüğüne de kavgalayı. Biz bunday zor şahslarımızda uruna gidip alıp kana bizimizin kileşekte yana bunlar terbiye alamız iyi. İbrahim ağabey şunday kişilerden birisiydi. Allah bilse karamalığa barabız. Çünkü bu kişi kelgen emin. Zalda ulakta sanadım bir iki kitap kırın artırıydı. Rahmet olsun. Bik zor rahmet. Şu kadar abrılı yazışlarımız kelip fikirlerin jitkirgeç. Bugün indi İbrahim Gazinin ruhu şattır deb oylayım. Şulay bugünkü kişege men hali aytib uzmadım. Mine yomağına şulay yok ensiklopediya bitlerinde de urun algan bizning galimimiz Züfer Efendi de basıp bulsa da görürsünüz Züfer Efendi Remiyev yomağına devlet kulağına yer bulgan şulay yok İbrahim Gazinin icatına da to'xtalishdan bek zo'r rahmat sizga. Shulay bugungi kishimizga obro'li xonimlar da keldi. Rahmat etasiz Madina xonim, shulay Flora xonim, rahmat etasiz sizga siz. Benim yazışı bulduğumda İbrahim abinin uğruna bek zor. O her vakit benim isimde. Men hali yazagına başlagan edim, Azat Xotin jurnalında işe kelip, edebi bölükni jitekleydim. İbrahim abi Azat Xotinning redaktorligiydi. Hem bu işe şu kadar cevaplı qaraydı, es ketgach. O o'zi oddiygina kishi siman edi. Nechikdir u qishqirib kulmaydi, shortlatib men uning qat'iy so'zini qishqirib aytganini xatirlamayman. Tinish kishi gibi edi u. Hem bek kishilarga xayrxoh gibi edi. Bir zamanni bizning redaksiyada, bizning jurnalda hikoyalarga yopiq konkurs e'lon etildi.
Конкурс ябык булгач инде без үзебездә батырчылык иттек, үзебезнең хикәяләребезне анда эшләүчеләр конвертка салып, ул үз исемен белән түгел инде, псевдоним белән ана комиссиягә тапшырдык, жюрига тапшырдык. Бер заманны конкурс вакыты үтте, комиссия жюри дип әйтәбез инде. Баш редактор Хасанованың бүлмәсенә кирип бикләнде, без күрше бүлмәдә утырабыз тетрәнеп, нинди карар чыгарырлар. Аңа кадәр алдагы кичтә Ибраһим абый мин ничектер барып кирдем, ул председатель иде, Язучылар союзының председатель иде. Мин аның бүлмәсенә барып кирдем. Шунда аның өстәлендә эш конверты ята иде. Конверт түгел, хикәяләр үзләре, конвертта безнең фамилиялар алар ябып килеш инде. Шул хикәяләрне карады да ул, менә бу эш хикәянең кайсы синең диде. Мин ябык конкурс бит инде әйтмәдем дә борылып чыгып киттем. Аннары коридорга чыктым, мен әйтәм, кара, мин инде әдәпсез. Шундый зур кешенең соравына җавап та бирмәдем дидем. Кире борылып кирдем дә Ибраһим абыйга әйтәм, менә бу хикәя минеке дим. Шуннан ул карады да телең кытыршы диде. Менә бу сүзе минем күңелемдә һәр вакыт, кулыма каләм алсам да, компьютер карашына утырсам да, аның бу сүзләре минем һәр вакыт яңгырап тора. Телне шомартырга кирәк, аның бик сүзләрне сойларга кирәк, аларның үтемлесен, җылысын, кеше күңелен кузгата торгасын, матурын, тәмлесен сөйләй белергә кирәк дигән сүз иде бу. Шуннан соң чыгып киттем. Инде икенче көнне без менә көтеп утырабыз, нинди нәтиҗә чыгарырлар. Бер заман ишек ачылып китте дә, Гариф Ахунов атылып килеп керде дә, минем кулны кысты. Котлыйм диде, сиңа беренче премияны бирдек диде. Шуннан мин инде сөендем, бик күңелем булды, ул миңа карап торды. Ләкин әгәр дә бу хикәянең авторы син икәнне белгән булсам, мин аңа беренче премияны бирмәйм диде. Чөнки Ибраһим абый әйтте бит безгә диде, беренче премияны беркемгә дә бирмик, икенче премия итеп икене бирик дип. Син болай гына түгел, син яхшырак язарга тиеш идең диде Гариф абый миңа. Менә ул үзе бик нәрсә дип әйтим инде. Кешегә бик сак килә иде кебек Ибраһим абый. Бер дә әйтәмеш, катгый сүзен кычкырып әйтми иде. Безнең журналга бер хикәя килде. Ул фамилиясын әйтмим инде, бер хатын-кыздан килгән иде ул. Ул нидә нәшриятта эшләде, редактор булып. Без аны җыйдык, журналга урнаштырдык. Журналны хәзер инде басу ставына кертеп кенә җибәрәсе. Редакторыбыз Хасанова аңа Ибраһим абыйга ул хикәяне укырга биргән. Баласы да дип атала инде бу. Ибраһим абый моны укып чыкканда, икенче көнне килеп әйтте: "Әгәр бу әйберне журналистта чыгарсагыз, мин редколлегия чынлыгыннан чыгам" диде. "Сезнең редколлегиядә калмыйм" диде. Һәм ул хикәяне алып, аның орнына башка шигырь урнаштырып чыгарырга туры килде журналда. Менә шундый катгый фикердә иде ул. Сүзен әйтә белә иде. Ул миңа Язучылар берлегенә рекомендация бирде. Идара утырышы бара. Мине тикшерәләр, кабул итәргәме, юкмы? Шунда бер Ибраһим абый чыгып инде рекомендация биргән кеше буларак чыгып мине хуплады, мактады. Шуннан кемдер әйтте: "Ибраһим Мәдинәне ярата инде шул инде" диде. Шуннан ул әйтте: "Аяк асты баскан бит, әйе, яратам. Мин аны язучы буларак яратам" диде. Бу сүзләрне акларга кирәк булды әлбәттә. Мин аның каршында да үземне җаваплы санадым. Менә мин бүгенгә шул нәрсә дип әйтим, шактый гына иҗади байлык дип әйтсәм, мин әйтим инде иҗади китап эшләп килдем. Мин беренче булып роман яздым. Хатын-кызлардан, татар хатын-кызларына беренче булып татар телендә роман яздым һәм минем хәзерге көнгә 9 романым басылып чыкты. Ибраһим абыйның сүзләре минем өчен алар һәр вакыт юл күрсәтеп тора. Мин бик тырышып эшлим. Аннары шундый бер хәл булды, Ибраһим абый белән без
Көзгә күз карашып, икедән икәү генә сөйләшеп утырдык бер заман. Мин бит әле яшь, мин инде үземне бер кыен хәлдә дип әйтим инде, ачылып китә алмадым. Дус булып бетә алмадым инде. Ул да бик сак иде. Ни ди? Менә ди, мин ди әсәр язам ди, яшьләр турында язам ди. Менә хәзер яшьләрнең бер-берсенә гашыйк кешеләрнең мөнәсәбәте турында ди беләсе килә. Ничегрәк икән ул? Менә син ничек беренче мәртәбә гашыйк булдың дип сорады миннән. Мин сөйләдем инде. 13 яшында ничек итеп гашыйк булганымны сөйләдем. Сөйләдем дә ул тыңлады, моны син үзең яз диде. Ул бит инде яз дигәчтә утырып тиз генә язмыйсың. Ибраһим абый ул арада вафат булды. Мин аның вафатын шул кадәр авыр кичердем менә. Әйтерсең лә әтиемне җирләгән кебек булды. Бик авыр кичердем мин аны. Шуннан аның син бу хикәяне үзең яз дигән сүзләре күңелемдә уянды. Аны васыяте кебек итеп кабул иттем мин аны. Һәм мин Кар сулары дигән хикәяне яздым. Аның башына яздым Ибраһим Абыйгазыйның якты истәгеләренә багышлыйм дип. Ondan bir gajepləndiler içinde 13 yaşlı kızının muhabbetin turunda hikayeni İbrahim Vazı'ya bağışlıyorsun. Onun hikmeti şunda o kengeş etken idanı yazarga. Hikayeni onu yaxşı beğendiler. Her hazırda onu iske alalar. O kitaplarda buzulup şarkıyla. O benim en unutmuşlu hikayelerimden birisi buldu. Elbette min onu ayta almasaydım indi özüm min onun şakirti dip ayta almadım, ayta almayım. Lakin eğer de İbrahim Gazi kebek, İbrahim abi kebek kişi olmasa benim icad yolum başlagan şarımda min nerse diyeyim bu ilişken derecemde yaza almasaydım kebek. O benim için bir zor mektep buldu. Ул минем өчен язучының, иҗатчының үрнәге һәм татар улык татар кешесенең үрнәге булып тора. Бик зур рәхмәт сезгә, Мәдинә ханым. Уңай хатирәләрегезне яңарткан өчен бик зур рәхмәт. Гөлнар ханым, хәзер сүз сезгә. Мин бик озак сөйләп тормыйча, Ибраһим Газыйның якташы булмасам да, менә узган ел Келәнчедән бит чыгыш ясаган бер ханым Гөлсем дигән ханым читекләр тотып чыккан иде. Алар авылында Сабантуйда булырга туры килде. Менә Ибраһим аганың туган ягының матурлыгы, искиткеч матурлыгы турында сүз күп булды. Мин шунда кайткач Келәнчегә, Сабантуйына кайткач, ул матурлыкны үзем күреп кайттым. Менә шуннан соң Келәнче дигән шигырь туды. Шуны укып китәсем килә. Келәнченең табигате гаҗәеп матур икән. Тау, урманнар, болын кырлар уфукка кадәр җиткән киткән. Быел җәйне каршы алдым шул Келәнче ягында. Җырлый-җырлый чәчкә җыйдым. Зәңгәрен дә, агын да, хуш исләрен исни кирип киттем басуга. Арыш дәрьясына чумдым, киң кулачын ачуга. Тирбәлә җил дулкынында гаҗәп мул иген кырык. Күңелемә моңнар салды кошларның җәйге җыры. Үзәнлектән менеп бастым бер калкулык башына. Тарихтан килгән Келәнче җәйлеп ята каршымда. Авылның нәкъ уртасында балкып тора зур мәчет. Ир-егетне җомга сайын изге намазга дәшеп. Шахян елгасы буйлатып сузылган ике урам. Аръяктагы нык өйләргә сокланып карап торам. Төбәк очыннан Кавказга шактый озак үтәсе. Аннан өскә күтәрелеп Чабыртауга җитәсе. Чабыртау түбәсеннән дә Келәнчене күзләдем. Ширәм баскан сукмакларда калды минем изләрем. Хискә чумып илһам алдым табигать кочагыннан. Хозурлыкта яшәр өчен утлы дәрман җыеп киттем Келәнче учагыннан.
Менә шул Келәнчедә мәдәният өлкәсенә бик зур өлеш керткән Гөлсем ханымга менә шушы китабымны бүләк итәмен дигән идем. Миңа әйттеләр, сез киттегез дип, мин шуңа Сезгә дә бик зур рәхмәт. Bizning avul işlerinde yıldız yana yaktıraklar, yıldız yana yaktırak. Ayganda yıldız bir yak, singenden inden yarak. Ayganda yıldız bir yak, singenden inden yarak. İsmerişin tuttarışın üzme güller şeşeginde üzme güller şeşegin Algala kelimeyi verip olmay başından dikur eşegin Algala kelimeyi verip olmay başından dikur eşegin Kıymalardan isken zilden Mügle dalının nişkesi Mügle dalının nişkesi Yüreğinin saf şiirinden Çıkar sağış şişmesin Yüreğinin saf şiirinden Çıkar sağış şişmesin Sızılıp donlarından şapta yaman sıvıla yazın Yaman sıvıla yazın Ayrılasın havadan benzer yalnız türlü kırbazın Ayrılasın havadan benzer yalnız türlü kırbazın Nerede taptın Gafiyet abi? Altın taptım oğlum. Altın. Altın, sarı altın mısın bu? Yok oğlum yok bu ne kara. Bu sarı altın tügül oğlum bu. Kara altın. Bu jir deyip atala özümüzden jir Allah'a şükür mine kara. Işkert. Sinanı mamık it. Özümüzden jirimiz, özümüzden jir. Özümüz şeşip, özümüz jirga nasip etsin Xuday. Mayi kulmagene kiyip şeyyasadı tummaşayı. Assalamu alaikum nişek. Ya nişek. Alpot piyası bineytem kunigame. Buraznaga kunigame deyim alpot piyası. Wa aleykümselam. Wa aleykümselam. Kunaga nikkunukmasın. Bek kunaga bek aybat jürey. Bek aybat jürey. Mineytem jiring alpotnıkı. Sabanın alpotnıkı. Şeşuleginde alpotnıkı. Avuzum hop caballıkı. Kolale. Bulanıga senin nersengine üzügniki bulasın indi. Temekin bulsa geçitim gözümlükü. Hani Şerif Şambirkani ayda turup ciberik valla. Korali kim mingulla kardeş. Mineytem şeşulegin jitemi. Zapasın kalmayma. Unutulmaz, мәңгі ölümsüz, unutulmaz yıllar eseri. Бүгінгі кешебізге нақшышы әсерінің рөллерде башқарған абыройлы артистларымызны да шақырдық. Бірге шақырабыз Рауил Шарафиевны, Айдар Хафизовны, сіз аларды үзіклерде көрдіңіз. Шулай ук мәңгілік әсерлер ижад еткен, Tataristan televizyonunda uzak yıllar işlegen, bizden özünün 80 yaşligin belgilevşi, ssenariy avtori, unutulmaz yıllarından
Sirmatov efendimiz, Hindus efendimiz, rahim etiniz barınızda. Mine öyle şapkattım kurup isen iken bu aygır. Minanin bütününe yukka çıkandır diye bileğen. Bu şu sırana devamı da var mı? Var mı? Mine şulturda ertesi kile hazır. Юбилей үткәрәбез, безнең телевидениебез бар. Ябриләр үзләренең берәр кешесен искә төшерсәләр, бөтен дөньяга шаулатып, теге көкәйдән конфет ясап күрсәтәләр. Хәтта без үзебез Ябри белән татарны Сибгатуллин ошаштырды. Нәрсәдер, ике ошаш халык дип әйткән, мин ул презентациядә була алмадым. Ләкин безгә аларга хәтле ерак әле. Без Ябри була алмыйбыз. Күрсәтергә кирәк, бар икән, ничә аны күрсәтмәскә шул майдан чыгарып. Эшләгәнбез. Мин эшләү дәврендә аны Итбас Үтәгәнов эшләде. Режиссера. Менә Сирматов сценарий авторы. Үтәгәновны мин аны режиссер буларак бик ярата идем. Менә аны төшергәндә ничектер җиңел генә эшләнде ул. Аның теле шул хәтле җиңел, аны ятларга кирәкми. Текстны менә бер укып аласында бернинди көчәнү дә юк, интегү дә юк. Хәзерге авторларны уйный башласаң, механик рәвештә ятларга туры килә. Чөнки сүзнең агышы агып бармый. Мин нәкъи сәнбәт әйберләрне уйнаган кеше күп. Аны уйнасаң, аны ятлау түгел. Ул үзеннән үзгәрә дә логика буенча алып кына бара. Хәзер вакытта курама, кайсы җиргә әле бу кураманың дип аптыра бетәсең. Шуңа күрә монда эшләдек без аны бик бернинди авырлыкта күрмәдек. Җиңел булды. Итбас Үтәгәнов та артистларны азаплап интектереп эшли торган режиссер түгел, ул юнәлешкә бирәдер иде, рәхәтләнеп үзеңчә агасын. Менә шул Ибраһим агайның тексты сыман, әсәре шикелле. Шуңа күрә ул җиңел эшләми, аны әлбәттә күрергә теләр, аны шул уңай белән әлбәттә телевидение күрсәтеп алса, бернинди зыяны да булмас иде. Аннары Ибраһим ага турында бик аның белән аралашкан кеше түгел мин. Исәнләшеп кенә йөридек. Заманында менә театрга кайткач, театрда шундый традиция бар иде. Спектакльләрне без тапшыра идек җәмәгать хөкүменә. Анда безнең бөек авторларыбыз, язучыларыбыз җыела иде. Шул исәптән Ибраһим ага, Нәкъи ага бер вакыт мин хәтта бер роль уйнадым да, төп рольдә идем, мин әле бик яшь ягым. Булар тикшерәләр сөйлиләр инде. Ул әйбәт уйнадым дип әйтә алмыйм мин аны. Аның роле әйбәт иде. Мустай агайның язган әсәрендә мин хәзер аны шәп уйнадым дип әйтәм. Ләкин шунда мин ярым ачык калган ишек, ике кеше әйбәт фикер әйттеләр инде. Нәкъи абый ул мәхәббәт герое инде җырланмаган җыр дигән әсәрдә менән дә рәссамны уйныйм. Бу безнең заманның Ромеосы диде. Минем күңелемә бик келде. Шуннан Ибраһим агай да берничә әйбәт сүз әйтте һәм әйтте, гомумән мин бу артистны яратам дип. Менә Мәдинә ханым шикелле мин аңа әйткән сүз әйткәннәр, шуны искә төшереп утырдым. Менә шушы истәлекләр минем. Тагын нәрсәдер әйтәсем килгән иде. Ярый, монда кешеләр күп, әйтне күбрәк әйтелде, җитте дә буга. Bu unutulmaz yıllarını şaktı yıllar ötken eken inanı çöydenge. Qarab tarafında özünü tanığı da kıyın hazır. Şu kadar özgerip qartayıp bitkenmiz. Mine mında bugün görünüp gittiler. Bizden aramızdan gitken, birge okugan benim şeriktaşlar Ferit Memaşev birinci nedene balaları bilen idi. Ondan sonra senin bilen hazır Nail Eyyubov, big good
eserlerde bigrekten ayetmaz. Efendim oğlum seriozne birler şeydir ilgili. Yunus efendi. Sırmadım. İtmaz abini da sağınavız. Benim nerse bilen istek oldu. Bigrekten bile bizim İbrahim Ağa. 68. yıl armiyadan soň men özümniň kursum bolgança işlep turdim filharmoniyada hem 68. yılını 3-nji kursgalarga koşulgaç Gabdulla Şamukov bizning ülkenler hatirlidir, bek zor artistimiz bar edi şunday. Gabdulla Şamukov bizning sahne tilin okutaydı. Bizning kursda. Mene şu vaqtda İlham Şakirov Tatar Halk Jırları degan yangi programma әзірледі. Bunun rejissörü Gabdulla Şamukov idi. Bu narsa bilan yangilik. Bunda birgina artist, birgina jırшы, başından ozagına kadar İlham Şakirov. Hem muzikantlar sahnede, hem iki şiirler söylevçi yaş olup barışçılar. Onun birisi benim Bulaşak Halal Cifit'im Feride'ydi. 3-nji kurs studentları. Bizni Gabdulla Bey takdim etkendir indi. Ул bizimle repetisiyalar yasadı. Ул yazıcılar ve Gabdulla Bey biknik oralaşaydı. Mine onun premierisi buldu Kamal Tiyatrında. Ул bik zor ул vakitte bik yangıraş aldı. Әлі benim yaşlı Ravil Feyzulli'nin da benim tilim diyen şiiri ул programda var idi. Ул programı bik milli hem onun işiktir bik ağır ütkerdiler. Abkom bik onu көрсетtiresi келмеді. Mında maksus больницада yotkan kiliş yazaydı bizning sürgünden әлі koytkanına Hasan Abi Tufan. Onun şiirleri de şunday milliniler idi. Men nege bunu söyleyeyim? Mine şu programmanın premierasından soň sahne ortuna bizning yanına Gabdulla Şamukov olup kirdi. Şul kadar ulpat, kına gövdeli, neygine iktinak kına qarap turga, bik mertebeligine bir obzina. Bu İbrahim Gazi. Men elbette onun yaş vakittan, bala şaktan deveydiginde eserlerin okup İbrahim Gazi degan yazıcının onu bilip, ona sutlanıp üsken kişi hem şu vakitte Gabdulla Bey alıp gelip bizni tanıştırdı onun bilen. Mine bu benim yaş gelecek studentlarım, mine bu bugün neydi? Şu vakitte İbrahim abi gelip kolunu kısıp, kışaklap alıp, bek zor rahmetler aytdı. Şiir okuğunu taşlama, senin üzünçelikli tavuşan, hem sen üzünçelikli okuysan, sen şu sanatını devam et deyip, mine şunday motor sözler aytıp bizge ilham bilen bek şaktığına uzak söyleşip deyip, mine şul aytıp çıkıp gitken idi. Men şundan soň İbrahim abzy bilen şıraşıp söyleşüler nasip bulmadı. Gerçi mine soňundan onun eserlerinde televizyonda onun eserlerinde düşerge nasip bulsa da men şol aytıp bul benim isimde kaldı. Bul bik de mülayim, bik de kişi bilen motor muamelede kişi bilen bik motor söyleşe turgan kişiydi. Rahmat. Hayırlı kеш, muhterem cemaat. Meni mында şakırgan vaqtda Flora Hanım şuşu Unutulmaz Yıllar televizyon filminin neşe koyuluğu tarih turunda söylevimni ötüngen idi. Şınlap turib qaraganda bu 6 seriyelik filmin tarihi ol bizning millet tarihi bilen turdan turib aylangan. Mine Fuat Efendi aytib gitti, bizim Tatar milletinin 20. asırın başında birinci tapır uyanıvın. Anın ikinci mertebe uyanıvı
бір 100 жылға жақын уақыт өткеннен соң 20-ші ғасырдың ақырына тура келді. Ойында перестройка, өзгертіп құрулар башланғаннан соң. Білесіз, ол уақытта шынлап та өзгертіп құру еш шексіз керек уақыт еді. Хатırlайсыздар, үлкен буындар яқшы хатırлай, яш буындар енді іштікіне бәтірғанлардар, татар милләті, вақ милләтлер бүтуге таба баралар еді. Бүтін Қазан шәһәрінде бір татар мәктәбі жоқ. Анарсың районларда, район өзеклеріндегі мәктәплер бір атлы жабыла тұралар. Енді зоррақ ауыллардағы татар мәктәплері жабыла. Міне, татарша Қазан шәһәрінде, шәһәр орамларында татарша сөйләшуші жоқ. Ол бары тек театрда, татарша шығатырған газеті журналар редакциясында, радиода, телевизияда. Һәм менә шул ул вакытта Татарстан телевидениесендә татарча тапшыруларның күләме 25-30%-тан артмый иде. Хәзер үзгәртеп құру башланып киткән вакытта инде башлангач һәм бер кадәр соңрак та инде ул безнең яшьләргә түгел, гомумән халкыбыз инде урамнарга демонстрациялар белән, митинглар белән чыга башладылар. Кайберләре хәтта ачлык игълан иттеләр. Бу милләтнең язмышын хәл итер өчен, милләтнең киләчәген тәэмин итер өчен башланган эш иде. Без инде әлбәттә телевидениедә эшләүчеләр урамга чыгып йөри алмыйбыз. Митингларда катнашу безгә ничектер дөрестә түгел, килешми дә. Һәм менә ул вакытта җитәкчебез Тәүфыйк Камалетдин Сәгыйтов белән сөйләштек тә, мин вакытта әдәби драматик тапшыруларның, нәфис тапшыруларның баш редакторы булышы идем. Ничек итеп татар тапшыруларын телевидениедә арттыра алабыз инде хәкыйкать. Без аңлайбыз, берничә мәртәбә сөйләштек һәм шуннан соң әйдәгез татар тапшыруларының күләмен арттырыйк. Бу сорак озак тукталып тормыйм, 25-30% дигән тапшыруларыбыз безнең бер каядыр бер жыл ярым ішінде 80-85%-қа жетті. Ана ол тапшыруларның көлемін арттыруда шушы біздің ұмытылмас жылдар кебек тапшырулар болды енді. Әлбәттә, телевидениеда бір тапшыру, екі тапшыру жасап қана әлдәне сақырып болмай. Біз менә шуңа күрә бергәләшеп инде сайлап алдык күп серияле буларлык ұмытылмас жылдар әсәрен. Әсәрне укыган кешеләр белә торганнардыр. Дөрестәге беләләр. Ул бик буталчык әсәр. Вакыйгалар белән буталчык. Аның бер урында башлана бер төрле вакыйга күни, аннан соң икенчесе килеп чыга, өченчесе, дүртенчесе килеп чыга да, әйлән кайта яңадан баштагысына. Моны инде бер тәртипкә салырга кирәк. Телевидениедә бит алай гына әйтеп теге тәртипсезлек белән күрсәтеп булмый. Шуңа күрә біз аны эшләдек, бер киноларда кебек итеп түгел, моңа кадәр булган телевизион спектакльләрдә кебек итеп түгел, алып баручы белән. Алып барушы иде менә безнең ул вакытта Минады битендә Ринат Таҗетдинов. Ни өчен алып барушы кирәк булды? Ул әле генә булган вакыйгаларны искә төшереп, бүгенгесенә китереп бәйләргә тиеш иде. Һәм менә шулай барды да. Хәзер артистларның ничек эшләү турында әйтергә теләгән идем. Равил әйтте, бик матур иттереп, чынлап та ул шулай булды. Сез менә аның ул сценарийның соавторлары булдыгыз. Соавторлары бергәләшеп менә анда үзегез белгән кадәр өстәп анда кирәкмәгән урыннан кыскартып, яки анда киңәшләр биреп, сез бер көнне уйныйсыз, икенче көнне мин инде жаңа кисәкләр язып китерәм. Итмәс, чынлап та ул аның эшләргә бик оста режиссер иде. Бер нинди тавышсыз, тынсыз, шуны уйнап куялар, уйнап күрсәтәләр. Аннан соң тагын бер нәрсәне әйтәсе килә. Менә бу онытылмас еллар безнең Татарстан телевидениесендә башланган күп сериялы тапшырулар, күп сериялы спектакльләрнең менә әвәлгесе булды. Әлбәттә, аңа кадәр Муса спектакльләрне уйнаган иде, менә бу соңгы вакытларны әйтәм. Шуннан соң без күп тә үтмичә 7 сериялы язып ажаганны эшләдек, уйнадылар иптәшләребез. Аннан соң Фазыл бабай әкиятләре 5 сериялык һәм инде зур сериал 12 сериялык Мырау Батыр телевизион спектакле. Менә ул Мырау Батыр телевизион спектаклен бераз гына бүгенге темага бик кагылышмаса да әйтәм. Ул вакытта Украина, Казакстан кебек, Белоруссия кебек зур союздаш республикаларның телевидениеләрендә эшли алмаган иде. Безнең телевидениедә шундый нәрсә эшләнде. Һәм менә аларның барсында башы әйтәм бит инде шушы әлегә дә баягы безнең онытылмасларыбыз булды.
Hazır Ravil big dürüst ko'tardi problemani. Niçin biz buna bu spektaklni bugün ko'rsatmaymiz? Endi men hozirgi televizyonda o'zim anda ishlamagan u ishga qatnashim yo'q. Hozir endi figurativ 80 yosh bo'lgan kishiga yo'ldirga kerak ozmi ko'pmi? Albatta, unutilmas yıllar bugungi kun ko'zligidan qaragan vaqtda anda şaxtay o'zgarishlar bor endi. Ko'proq anda bizning bolsheviklarni, kommunistlarni alga qo'yib ishlaymiz deymi? Har holda uni mingdir ko'lamda bugungi kunga yaroqlashtirib ishlarga ko'rsatirga bek mumkin bo'lar edi. Nechikina bo'lsa da ko'rsatiladimi, ko'rsatilmaymi u davlat televideniyasi fondida da, TNV televideniyasi fondida da saqlana. Ham ol bizning bugungi yubilyarimiz İbrahim Ağa G'azining istaligi anga bir haykal kibik bo'lsin. Albatta agarda jamoatchilik ko'tarsa, men hech sheksiz поддерживаемся баллы, поддержайтермен. Астан тотап телевизорга бардым. Равил астан тотап мен хуплап телевизорга барып, bizdan ko'rsatmaya kerak. Rahmat. Şimdi ağırlarımız bilen мәңгілік әсер icad etmişler. Kişemizni muzikal halk mınları bilen devam ederiz. Kayşaklarda kileminir inlerge baş salasın. Ey kazanır silbilminim şartlığın baş kalası. Yandırak yanına kazanımları şatıra bizini üzüne haman. Kaydamız silah, kaydamız kazan, uşak yanına yıldan zaman. Yandırak yana kazanımları şatıra bizini üzüne haman. Kaydamız silah, kaydamız kazan, uçak yanına yıldan zaman. Süyülüşün şadlığımız sevenlerin gel sanasın. Ey kazanır sir bilminim hayalım baş kalasın. Yandırak yana kazanları şatıra bizini üzüne haman. Faydamız silah, faydamız kazan, uçak yanına yıllar zaman. Yüreklerge utlar salıp biz gidemiz silpanasın. Ey kazanır sir bilminem Bəxtim baş kalasın. Yandırak yana kazanımları şatıra bizini üzüne haman. Faydamız silah, faydamız kazan, uçak yanına yıldan zaman.
Рәхмәт сезгә. Беләсезме, менә шушы минутларда мин шундый фикерләрне әйтмәкче булам. Кама-Тамагы районыннан безнең икенче күренекле драматургыбыз Туфан ага Миннуллин туганын сез инде бик яхшы беләсез. Ул шундый вакыйгаларда беләсезме нәрсә дип әйткән булыр иде. Менә бу кичәләр бакый дөньяга күчүчеләр өчен түгел, фани дөньяда яшәүчеләр өчен кирәк. Шуңа күрә дә мондый кичәләр, мондый шәхесләребезне олылау, күңел хатирәләребезне яңарту өчен безгә кирәк. Менә мин шатланып утырам. Бәлки күп кайберләр әйтте, азрак кешеләр килгән, яшьләр дип. Әмма дә ләкин бирегә килүчеләр барысы да татар зыялылары. Йөзләренә карасак нурлы, бик зур рәхмәт сезгә. Килүегез өчен, шундый шәхесләребезне олылавыгыз өчен, сезнең искә алуларыгыз, сезнең бирегә килеп утыруларыгыз Ибрахим Гази рухына дуга булып ирешсә икән. Үзебезнең кичәнең бер якты хатирәсе булыр өчен, әйдәгез бирегә барыбыз да меник, истәлеккә бер фатыха төшик. Һәм без аны үзебезнең сайтыбызга куярбыз. Барыгыз да бирегә. Thank you.